Бүгінгі тапшыруыбызға дип почтага матур эчтәлекле хат юллаганнар. Аны біз Урта Терешка авылыннан алдык. Иртәнге таң нурлары белән бергә уянып, ул кырларга ашыга. Сүзем Урта Терешка авылында туып үскән, гомерен туган җиренә, изге эшкә, иген үстерүгә багышлаган Фатих Рәшит улы Шарипов турында. Тырышлык һәм эш сөючәнлек аңа әтисе Рәшит абый белән әнисе Сәкинә ападан күчкәндер. Ул гаиләдә беренче көтеп алынган бала булып туа. Фатих Рәшитович кешеләргә изгелек кылыр өчен, яхшылык эшләр өчен дөньяга туган шәхес. Балачактан ук ул әти-әнисенең уң кулы булып, өй, йорт, хуҗалык эшләрендә ярдәм итә. Техника белән мавыга. Бик иртә машина йөртергә өйрәнә. Мәктәптә укыганда ук, җәйге ял көннәрендә комбайнчы ярдәмчесе булып урак өстендә катнаша. Урта мәктәпне яхшы билгеләренә генә тәмамлагач, авыл хуҗалыгы академиясында инженер-механик һөнәрен үзләштерә. Улына диплом алгач, ул армия сафларына чакыртыла һәм Хабаровск районында танкистлар бүлегендә хәрби хезмәтен намуслы үтәп авылына кайта. Урта Терешкада ул хезмәт юлларын башлап җибәрә. Рассвет колхозының кырчылык бригадасында бригадир ярдәмчесе, бригадир булып, җаваплы эшләрне тиешле килеш үти. Ул елларда билгеле булганча бар кырлар да шәшелә иде. Уңыш җыю беренчелегендә сынатмас өчен Фатих абый вакыты, исәнлеге белән санашмыйча армый-талмый эшли. Колхозлар таркалгач, туган җире өчен йөрәге әрнегән кеше эшсез тора алмау сәбәпле тынгысыз йөрәк арендага җирләр алып, иген шәшә башлый. Бу эше бүгенгесе көнгә кадәр дәвам итә. Авылдашларына эш урыннары булдырып, аларның көн күреш шартларын уңай якка илтүгә зур тырышлык куя. Күп киртәләрне җиңеп чыгып, үз гомерендә ул санап бетергесез кырлар шәшеп, бехисап уңыш җыйгандыр. Аның турында хаклы килеш җир кешесе дип әйтеп була. Шәхси тормышына килгәндә ул җаваплы, кайгыртучан гаилә башлыгы, үрнәк әти. Тормыш иптәше Мәүҗүдә Шамил кызы белән тату яшәп, акыллы, мәрхәмәтле, игелекле, үзләре шикелле эшчән ул үстерделәр. Уллары Илгиз Алабуга милиция мәктәбендә белем алып, бүгенгесе көндә эчке эшләр бүлегендә капитан полиция дәрәҗәсендә участок инспекторы булып хезмәт итә. Ул тормыш иптәше Эльвира белән әти-әнисенә 2 сөеп тойгысыз Илдар һәм Эмил исемле оныклар бүләк иттеләр. Бала оныклары Фатих абый белән Мәүҗүдә апаның яшәү мәгънәсе, асыл баганасы булып торалар. Алар барысы бергә, бер өйдә, тату, уртак тел табып, матур яшәп киләләр. Йортларында мал-туар, кышкырт, бакчаларында җиләк-җимеш, яшелчә үстерәләр. Кадерле тормыш иптәшем, сөекле әтиебез һәм яраткан бабакаебыз, без сине чын күңелдән матур юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Сиңа ихлас күңелдән бетмәслек дәрт, саулык телибез. Оптимистик карашың белән бу дөньяны һаман да матурлатып, бар тирә-юнеңдә булган кешеләрне шатландырып яшә. Ә бездән исә юбилееңдә бары рәхмәт сүзләре генә кабул ит. Чөнки безнең бүгенге матур тормышыбыз ул синең ару-талу белмәүлек аркасында. Бел, без сине нык яратабыз һәм синең белән горурланып яшибез. Синдәй ирләр очрый сирәк, мин бәхетле табалдым. Гомерлеккә синең ярың, хатының була алдым. Әтиебез алтын кеше, сыкландыра бар эше. Ярата аны туганнар, күрше-күлән, бар кеше. Бабакаебыз безнеке, бердән-бер, бик кадерле. Мәхәббәт аңа карата күңелдә тау кадәрле.
Бүген аның туган көне, ынтылмаслык бәйрәме. Шуңа аңа юллыйбыз без изге теләк бәйләме. Котлы булсын, матур үссен бүгенге туган көнең. Безнең бәхеткә дөньяга ашкынып килгән көнең. Кадерле Фатих Рәшитович, тормыш иптәшегез, баланыкларыгыз сезне чын күңелдән котлап, матур җырда бүләккә юллыйлар. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын.